Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба койбір темалар турында кыскача. Солқыннар китмей мындай һава торышы белән шәһәр ничек көрәшә? Дорлар сатып алырга урын юк, авыл халкы дарухана ачуны сорый. Суык, солкын тиюгә ярдәмче чалда ОРВИ белән чирләүчеләр саны арта. Бүгінгі көндә йортларда җылылыкны сүндерү очраклары юк. Бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев сөйләде. Көчле салкыннарга карамастан чалда авария хәлләре теркәлмәгән. Көчле суыклар булганда да юлчылар һәм пассажир ташучылар эшен дәвам итә. Тулырак алдагы материалда. Чалда аномаль салкын һава торышы дәвам итә, ләкин һәр җирдә җылылык бар, йортларда җылытуны сүндерү очраклары юк, дип хәбәр итте башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары. На сегодняшний день нет зарегистрированных аварий. ТЭЦ и Татэнерго работают в усиленном режиме в связи с низкими температурами. Ждем потепления, но пока все находятся в режиме ожидания, все аварийные службы в том числе. Илья Зуев хәбәр иткәнчә, кирәк булса нәтиҗәләрне бетерү буенча чаралар күрергә кирәк. Ул шулай ук барлык юлларда кар җыештыру эшләре дәвам итә дип өстәде. Хезмәткәрләр дублер юлларны чистарталар, карны чыгаралар. 190 берәмлек кадәр техника, 120 эшче җәлеп ителгән. Конечно, тяжелее работать. Если даже техника тяжело заводится, благо у нас есть теплые боксы, и техника нормально заводится. Но люди, вы понимаете, на морозе 9 часов в день, понятно, есть обед, понятно, люди греются, но тяжело, но у нас нет других вариантов, работаем в любую погоду. Нинди һава торышы булуга карамастан пассажир ташучылар да эшли. Мәсәлән, көн саен линияга 56 трамвай һәм 229 автобус чыга. Шәһәр башлыгы Илья Зуевтан җәмәгать транспортын эшен тикшерүне сорады. Не оповещая, проверить и посмотреть, как работают наши транспортники утром в 5 часов утра по выпуску транспорта на линию, что по факту происходит. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, минус 25 градус булганда балалар белән тукталышларда туру күңелле түгел. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Һәр вакыт һәр кемгә дә кирәк. Яңа поселогында яшәүчеләр дарухана булмаудан зарланалар. Халык саны арта, цивилизация юк. Проблеманы хәбәрчебез ачыклады. Ләлә Шайдуллина даруларны бер атна элек сатып алган, үзенә дә, оныгына да вирусларга каршы дарулар кирәк булган. Аңа препаратлар алырга шәһәргә барырга туры килә. Это проблемный вопрос, конечно. Мы в город ездим часто. Хотелось бы, конечно, чтобы у нас была аптека. 2017 елда яңа бистәсендә дарухана ачыла, ләкин ул озак эшләми. Дарулар кыйммәт, ассортимент кечкенә иде дип исәпкә ала халык. Далеко ездить. Вот зима, иногда вот хочется быстренько как-то что-то купить в аптеке. Если малыши у нас, внуки приезжают, вдруг заболели, по соседям, у нас есть свой чат сосед, добрые соседи называется, вот у них. Супруга 2 детей, вот 5, одному годик, температура. Либо соседи выручают, у кого дома что-то есть, ну, молодой поселок как бы, либо приходится кого-то просить, либо в город, только в город. Без аптеки очень тяжело, фельдшер есть, но аптека это аптека. Бу елның язында дарухана ачарга тырышканнар, әмма фармацевтлар белән кыенлыклар килеп чыккан. Эшләргә кеше булмаган дип аңлаттылар авыл җирлегендә. На сегодняшний день остро стоит проблема отсутствия персонала. Мы совместно с владельцем аптеки и жителями неоднократно направляли объявления в чаты поселения о вакантной должности фармацевта с указанием графика работы и заработной платы. Но, к сожалению, результатов пока нет. Бу дарухананың ачылуын күрше Калмаш бистәсендә дә көтәләр. Бу торак пунктта дарулар сатып алу мөмкинлеге юк. Авыл халкы аларның проблемаларын тиз арада хәл итәрләр дип өметләнәләр. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чалда ОРВИ очракларын теркәү саны арту күзәтелә, үсеш 23% тәшкил итә. Бүген бу мәгълүматларны сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Нагыманов китерде. Грипп очраклары 2,5 тапкырга арткан, тулырак алдагы материалда. Чалда гриппның 14 очрагы теркәлгән. Бу узган атнага караганда 2,5 тапкырга күбрәк. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Нагыманов фикеренчә, бу һава шартлары белән дә бәйле, ләкин яхшы хәбәр дә бар. Блок Г после капитального ремонта принял первых пациентов. Пациенты прибывают
в теплых, комфортных условиях. Запас лекарственных препаратов и средств индивидуальной защиты имеется в достаточном количестве. Бортик-ды блогын һәм галереяны гына яңартырга кирәк ремонт 2024 елда тәмамланыр дип планлаштырыла. Все работы, в том числе благоустроительные работы, по инфекционной больнице завершить. Эту историю закрыть. Части ремонта и приведения в порядок инфекционной больницы. Большой проект, более 30 тысяч квадратных метров. Югышлы авырулар хастаханәсендә капиталь ремонт этаплап башкарыла. Медицина учреждениесен яңарту 2018 елда башланды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Кышка актуаль модельләр гына түгел, иң мөһиме алар уңайлы. Яршылыда Белоруссия киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен салкын көннәрдә ишетмәсен, бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Белоруссия аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии. Мы уже давно им только и пользуемся, что летней, что зимней. Качество очень хорошее. Советую. Кышка аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлары барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышка аяк киемнәреннән тыш монда өз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәкрәт сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Приглашаем посетить многоотраслевую выставку «Форум Челны Экспо» с 14 по 20 декабря. ТЦ «Палитра». Категория 0+. Шпроты в масле 95,90. Это победа! Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 декабря. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Акция от компании «Стройснаб Регион». Бесплатное зимнее хранение газобетона. Купи по низкой цене сейчас, забирай весной. Телефон 75 00 65.